Алдағы видеозмабыз Саба районы Күйік ауылында яшәп гомер итүче 90 яшьлек Рауль Әхмәтов турында. Бар гомере фидакар хезмәт белән узган юбиляр бүгенге көндә дә тик тора торганнардан түгел. Рауль Әхмәтов белән Сабадагы хәбәрчебез Әлфия Мөбаракова аралашып кайтты. Рауль абый Әхмәтов 1930 елның 28 декабрендә районыбызның Күйік авылында туа. Гаиләдә беренче көтеп алынган бала була ул. 1938 елда Күйік мәктәбенә укырга бара. 4нче сыйныфка күрше Кызылмиша мәктәбенә йөри башлый. Мәктәпне тәмамлагач ул Сабада оешкан тракторчылар әзерләү курсында укый. Тракторчы була. 50нче елларда Сабадагы 4 колхозның берсе Каганович исемендәге колхозда эшли башлый. Һәм ул армияга нәкъ менә шушы колхозда эшләгән вакытта китә. Армияга баргач, бик авыр границага туры килдек. Тездән ком, йөгереп булмай хәл юк. Болай да ябык кына иде без. Ябык булса тракторны әйләндереп, кабыза торган теге сытысы тракторын. Ат бердиләр, кавалерист булдым. Гомер юлында Рәйсә апа белән бергә бик матур гомер итәләр. Илгә көнгә батыр ике ул, бик шибәр бер кыз үстерәләр. Рәйсә апаң бит фәрештә бит, беләсең бит. Ул иң абруйлы кешенең кызы ул. Молла затыннан тоже бик шибәр. Чистай совхоз техникумын тамамлый. Аннан соң 22нче партсез исемендәге колхозда баш механик булып эшли башлый. Ул шушы хезмәтен 25 ел башкара. Техниканы яратуы, тимер-тумыр белән айрыша дус булуы аны 90 яшендә дә тракторыннан айырмый. Әле мотоцикл заманында бит, дорож бар. Дорожларын күтәреп киләләр. Рауль абый, менә өйгәрне шак күрсәттем. Рауль абый 10 елдан артык Күйік мәчетендә имам булып торды. Бүгенге көндә дә намазларын калдырмаска тырыша ул. Җомга намазларына йөри. Гомере буе кешеләргә игелекле, ярдәмчел булып яши бирә. Улы Идрис күптән намазда. Әтисе белән очрашкач кулларына Коръән алалар, сүрәләр укыйлар. Бу аятул курси иң моннан да яхшы сүрә ягында иң яхшы сүрәләрнең бына берсе бу Бәкара сүрәсе. Рауль абый Күйік авылында яшәсә дә, улы Идрис килене Рәсимә йортында зур кадерле кунак ул. Рауль абыйны юбилей белән тәбрикләп, Тимершык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев, хуҗалыкның баш агрономы Дамир Мөхәммәтҗанов килделәр. Җирлек башлыгы юбилейга Россия президенты Владимир Путинның, районыбыз башлыгы Рөстәм Миннехановның котлауларын һәм бүләкләрен тапшырды.